туберкулез белән көрәшү буларак без инде кабинет белән эшлибез. Кабинетта мин һәм минем сестрам эшли. Һәрбер şeyне башта иң беренче белергә кирәк, шулай бит? Һәрбер şeyне башта, әгәр дә без аны башлангыч чорында белә алсак, ул инде тирәнгә киткәнче белә алсак, давалый алсак, ул вакытта әлбәттә бу şeyне җиңү, терелтү кешене һәм терелгәннән соң да аның калган эзләре дип әйтик, русча последствия була инде ул. Менә шуларны киметү иң башта менә шушы şeyне белүдән башлана, шулай бит инде. Siz biləsiz, bütün kişiler bilir. Tüberküloz şirin, үпкә туберкулезы турында сөйлибез күбрәк, чөнки ул туберкулез bütün органнарда да бар. Сирәк туберкулезы, бөйрәк туберкулезы, күздә, тиридә, эчке эчәклектә, эчке органнарда була торган туберкулез, аларына тукталасым килми хәзер. Үпкә туберкулезын белүнең иң кулай юлы ул инде әлбәттә рентген нуры белән үпкәне тикшерү. Соңгы вакытларда әйтәсем килә, без бик күп кенә очраклар табабыз үпкә рагын. Менә булай алганда халык флюорография үтүне нәрсә дип аңлый? Вот туберкулезга тикшерү дип аңлый. Ул үзен аргументларга китерергә мөмкин, кеше юк, миндә туберкулез булу мөмкин түгел, безнең нәселдә юк, каян чыксын ул. Ләкин флюорография үткәннән соң үзе дә сизмәгән, көтмәгәнлектән үпкә рагы килеп чыга. Шуңа күрә хәзер менә ныклап безнең бүгенге чорда рак бик киң таралган чорда халыкның үз аңын аз гына үзгәртәсем килә минем. Флюорографиядән рак та эзлибез без. Күбрәк әйтим әле, рак күбрәк, үпкә рагы күбрәк табыла туберкулезга караганда. Бу зурларга кагыла инде 15 яшьтән зуррак флюорография үттем дип әйтәм. Хәзер, аннан соң халыкның үзен агартудан тагын нәрсә әйтәсем килә. Бездә халыкта менә шундый фикер ишетәм мин, флюорография үтү зыянлы диләр инде. Ләкин аңа карамастан шәһәр җиренә бараларда спираль компьютер томография, рентген компьютер томография үтеп кайталар. Әгәр дә игътибар иткән булсагыз, менә аларның протоколында өстә язылган була. Бу кеше ничә миллизиверт облучение алды? 5 6, 7, 8 миллизиверт. Бу 50, 60, 70, 80 тапкыр флюорография үткән дигән сүз. Халыкка аңлаткач, син нишләдең? Сине кем җибәрде компьютер томографияга? Син белдеңме бу кадәр облучение аласыңмы дигәч, ул инде борчыла. Чөнки ул белми. Чөнки ул беренче тапкыр бара да, bütün җирен тикшертеп кайта, янәсе. Бит аның өчен УЗИ бар бездә, гап-гади рентген бар. Безнең рентгенда 0,1 миллизиверт. Хәзер цифровая форма бит инде беләсез, элекеге пленкаларга ясамыйбыз, аппаратларыбыз яңа, иске түгел. Шуңа күрә дә халыкның бар, әгәр халык үзе аңласа, үзенең сәламәтлегенә кирәк дип, үзенең сәламәтлегенә уңай караса, безгә менә бу сүзләрне дә сөйләргә дә туры килмәс иде. Кызганычка каршы, менә минем каршымда, мәсәлән, узган ел барлыкка килгән, без тапкан авыруларның списогы ята. Менә мәсәлән, күптән түгел вафат булды бу кеше 66-нчы елгы. 16-нчы елдан бирле флюорография үтми. Аңа әйтәләр, әйтмиләр түгел. Без инде һәрбер очракны мин тикшерәм, санэпидстанция тикшерә, мин санэпидстанция дип теге иске термин белән әйттем инде, санэпиднадзор органнары тикшерә. Карыйбыз, бар, әйтелгән, документта язылган, бу кешене чакырдым, флюорография чакырдым. Юк, ул ниндидер сәбәпләр таба, тегеләй булай. Ләкин мен кемдер белән информация дөрес бирми. Нашлай итеп, бу быел табылды да соң. Инде үпкә таркалган иде, микроблар чыга башлаган иде, какырык белән. Кызганычка каршы вафат кеше, 66 яшьлек ир кеше. Безнең әледән-әле туберкулездан үлем очраклары да булып тора. Һәм мин кичә 5 еллык мин списокны актарып бетердем. Мәдән нинди тенденция бар икән безнең? Кем күбрәк чирли микән? Менә әйтеп киткәнчә, инде безнең күбрәк чирли, кемнәр асоциальный дип атала инде русча. Кемнәр инде үз сәламәтлегенә игътибарлы түгел, кемнәр
сәламәт семья тормыш алып бармыйлар, ачлы-туклы, эшсез, гаиләсез дидем инде һаман да, эшсез, аракы белән дус булган, тәмәкене күп тарткан шушындый кешеләр күбрәк ширли, барыбер менә тенденциясе шулай күбрәк инде аның. Ләкин бу инде бер тапкыр да башка кешеләр авырмы икән дигән дөрес булмаган фикергә алып бармый. Аннан соң безнең бит юкка гына түгел, групп риска дигән әйбер бар, русча. Бу моңа керә кайбер төрле чир белән авырган кешеләр. Мәсәлән, бигрәк тә шикәрчелек кешеләргә әйтәсем килә минем. Шикәр чире белән туберкулез җитәкләшеп йөри дип әйтәләр безгә. Син диабет икәнсең, син елда тикшереп, ялгыш үткәреп җибәрә күрмә. Чөнки әгәр дә туберкулез килеп чыкты икән, аны дәвалау бик каты авыр булачак. Шул ук бронхитлар, шул ук ашказаны язмысы, психик авырулар, алкоголь белән ялгыш начар шөгыльләнүчеләр, бомжлар, аларны әйттем инде һаман да, кайдандыр булса кайткан кешеләр, менә алар елда флюорография үтәргә тиешләр. Безнең бит хәзер менә миграция бар бит инде бөтен Рәсәйдә дә күзәтелә, безнең районга да бик күп кеше кайта. Кайсы авылларына карасаң, анда инде бөтен төрле милләт вәкилләрен табырга була. Һәм алар арасында бик күп табыла безнең туберкулез. Чөнки бит без болай дибез. Менә мәсәлән безнең район бу гомергә, Аллага шөкер, менә үз эшләү дәврендә әйтәсем килә, туберкулез белән ул бик благоприятный дип әйтик. Бездә куркыныч түгел ул ситуация. Ә без шуңа күрә дә тынычланабыз. Без башка якларны белмибез. Ә бит семьясы белән чирләгән, әтәсе, әнисе үлә, балалары множественный лекарственный устойчивость белән, ягъни дәваланып булмый торган чир белән дәваланып ята еллар буена. Бик куркыныч ситуациялар бар. Үзебезнең Татарстанда гына алсак та, Балык бистәсе яклары, Кайбышлар, Спас районнары, Апас районнары, анда бит куркыныч. Анда куркыныч. Шуңа күрә менә бу ниләр турында әйтеп киттем, кайткан кешеләр турында. Зинһар өчен менә бу авыл башлыкларын әйтәмен, аңа кайткан кешеләргә игътибарлы булсагыз иде. Кайткан кешене тикшереп китсәгез, без бит менә үзебезнең өебезгә беркемне дә инде шикле кешеләрне кертергә теләмибез. Монда да шулай ук бит, авыл халкы чип-чиста гына яшәп ята. Шунда килеп керә каяндыр бер билгесез язмышлы бер семья, гаилә тикшерелмәгән. Анда нинди генә чирләр булмаска мөмкин. Ул сорау инде күптән күтәрелә, даже әйткәннәре бар инде, без белмәй дә калабыз дип. Минем фикеремчә инде бу белмәй кала торган сорау түгел дип әйтәсем килә.